Сәлем, дуслар. Сәлем. Шаян ТВда Шаян кунак вакыты. Һәм бездә кунакта бик күп проектларның алып барышысы. Тарарара, Иван Остроумов. Исәнсез. Сәлем, дуслар, сәлем. Ваня, синең проектларың бик күп, ләкин без сине бергәләп өйрәнек тапшыруның алып барышысы буларак чакырдык. Мин бик шатмын. Чөнки бу тапшыру миңа гына түгел, безнең катнашучыларыбызга да, тамашачыларыбызга да бик ошый, һәм шуны әйтәсем килә. Тапшыруны төшергән вакытта мин үзем дә кайбер сүзләрне белмәгән идем. Һәм хәзер татарча сүзлегемне тупландырам. Дөресен әйткәндә без дә белмидек. Шуның өчен карагыз бергәләп өйрәнек тапшыру. Мин катнаша аламмы бу бергәләп өйрәнек тапшыруында? Юк, шул ислам, син инде зур, чөнки безнең тапшыруда 5 яшьтән алып 10 яшькә кадәр балалар катнаша ала. Ә минем энекәшем бар. Ул килә ала, димәк. Әлбәттә килә ала, моның өчен Шаян ТВ Instagram аккаунтының директына исем, фамилияны, ничә яшь һәм нәрсә белән кызыксынганны язарга кирәк, һәм безнең бик шибәр, бик матур администратор һәм редактор апаларыбыз сайлап алып сезне кунакка чакырачаклар. Бик шәп. Безнең тапшыру 3 турдан тора, әмма балалар беренче турны бик ошаталар, аның кагыйдәләре бик җиңел. Аларның яшьтәшләре берәр нинди темага калгылышлы сүзне башка сүз белән аңлаталар, һәм мин дә сезгә берәр сюрприз әзерләдем, һәм сезгә дә беренче турны уйнарга тәкъдим итәм. О, әйдәгез. Бик рәхәтләнеп, Ваня. Димәк, игътибар экранга. Бывают висячие, бывают маленькие, каталоники есть, и она в этом красивая. Я тоже их ношу, они у меня несколько. Это там в усах прокалывают дырочки, потом ты их надеваешь. Потом все мальчики могут в тебя влюбиться, а если ты в них не любил, а если девушке не нравится, он тогда она говорит: «Лысь отсюда, я с тобой не дружу». Демәк, минем иң яраткан сорау, о чем же шла речь сүзләшә турында барды? Мин беләм, алка турында. Алка русчасы? Сережка. Сережки. И все парни будут мои, дип әйткән белән. Икенче сорауда тыңлыйбыз, карыйбыз. Она у меня совсем волосатая. У нее волосы фиолетовые. Она варит пельмени всякие там. Ну, суп, яичницу. Мы сами Катя делает, я тоже умею. Мне приносят шоколадки, конфетки, приносят носочки. И все себе окей. Она готовит, в огороде все время копается, там что-то сажает. Она о всех заботится, если заболел. И еще боится, когда я замерзаю. Я хочу тебе передать привет. Демәк, бу гаилә темасына кагылышлы сүз кем турында? Ничек дип уйлыйсыз? Әти, Әби. бабай. Ничек әти? Шунки шулай әйтәсе килде, просто әти. Юк, энҗе дөрес җавап бирде, ул әби. Энҗе сиңа тагын бер бал. Энҗе ислам тагын бер сүзне әзерләдем. Әйдәгез аны да белик. Если кто-то тоже неправильно делает, то его очень сильно угадают. А если продолжает это все делать, то его в угол поставят. Он всегда главный в садике. Иногда на работе. У нас главный Александровна Анатольевна. И у нас в садике она самая главная. Еще у него всегда важное дело. И он сидит на большом кресле. Его все боятся и уважают, потому что он дает зарплату. Если он все хорошо делает, то ему дает премию. Демәк, сүз кем турында барды микән? Директор. Директор татарчасы. Мөдир. Мөдир ул балалар бакчасында. Зур эштә кем ул? Ярай, иртәгә әйтермен. Энҗе. Белмим. Белмисез. Демәк, безнең тапшыруларыбызны карап бармыйсыз. Шуңа күрә карап барыгыз.
директор татарча җитәкче ислам дөрес җавап бирдең, сиңа 1 балл. Киләчәктә караячакмын, дуслар, сез дә карагыз. Ваня, чыннан да бик кызыклы икән сезнең тапшыруларыгыз. Шулай итеп, дуслар, бергәләп өйрәнник тапшыруында катнашасыгыз килсә, безнең белән элемтәгә кергез. Мәсәлән, Instagram аша безнең анда аккаунтыбыз бар. Безнең эфирыбыз дәвам итә. Шаян ТВда калыгыз.